Татар телендә белем бирүче 27-нче гимназиядә татар теле һәм әдәбият укытучыларының белем китерү буенча республика семинары булып узды. Чарада республика районыннан һәм шәһәрләреннән 50-гә якын укытучы катнашты. Бүген безнең гимназиябездә республика күләмендә татар теле һәм әдәбияты укытучыларының семинары уза. Без бу семинарларны еш уздырабыз, чөнки укытучылар безнең коллегалар белән бергә уртак тел табып, тәҗрибәләрне уртаклашабыз, үзебезнең һәм алга таба зур максатлар куябыз. Шулай ук булган проблемаларны, татар теле һәм әдәбияты укыту буенча проблемаларны шишәбез. Безнең максат гимназиябызда балаларга татар телен, үз телен өйрәнү, гореф-гадәтләрен белү, мәсьәләләрне белүгә бик зур игътибар бирелә. Шулай ук без бу максаттан бик зур проектларда эшлибез. Иң зур проектыбыз шәһәр күләмендә Яңарыш проекты, ул безнең багышланган Гади Такташның иҗатына һәм тормышына. Биредә гимназия укучылары һәрбер тәнәфестә шигырь укыдылар. Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынганда безнең авыл. Бешишмә бай якын безнең авылга ул. Авылы безнең ямен, суы тәмен белән. Шуңа көйәсем җаным тәмен белән. Әни мин уйнаганда кеше күрдем урамда. Әни ул туңган иде, урамда кунган иде. Әни ул елый иде, ул шулай елый иде. Ул чынлап елый иде, ул ныклап елый иде. Әни туңганга микән, ул бик дәрелде иде. Салкын тисә ул кешек, ташта терелми инде. Ул елыйдыр әле дә, дәрелде дә тәне дә. Иртәгә ул көләчәк, калдырсам бу хәлендә. Әни шул кешекне алып кайтыйк әле, Гади Такташ, ак чәчәкләр. Ул эретеп туңган тәрәзәне мыштым гына карый урамга. Ак чәчәкләр ява урамда. Берәү борын өчен кулына кысып, сүгне бозды кышкы салкыннан. Җил ярып китте артыннан. Алар шана тартып җырлый-җырлый тау шуарга икәү уздылар. Бераздан кире сыздылар. Ак чәчәкләр ява, дөнья матур, шундый матур булып тоела. Күге зәңгәр, гүя йолдызлары аккар булып җиргә коела. Кәҗә кире дисәләр дә, ул бик акыллы икән. Сарык дусты белән бергә хәтта бүрене җиңгән. Мин сокланып карыйм хәзер. Кәҗә белән сарыкка биек Тукай әкияте өйрәтте батырлыкка. Шуңа күрә һәрбер бала китап укысын иде, Тукай геройлары белән һәрчак дус булсын иде. Аннан соң килгән укытучылар өчен ачык дәресләр һәм туган телне өйрәнү буенча мастер-класс узды. Ярыймы, ахырдан күчерелмә мәгънәләрне укып китербез. Аңлашылдымы, дирем? Әйдәгез, башладык. Күңел ашу, җылы караш, җил уйнау, үткән сүз, якты йөз, ак бәхет, көмеш тавыш. Рәхмәт, барыгызда да шулаймы? Бу шигырьдә нинди ике тиен турында сүз бара икән? Кайсыгыз әйтә? Камилә әйдә. Бер тиен ул акча, икенче тиен ул җәнлек. Бик дөрес, килешәсезме? Бу рәсемнәрдән күрелгән тиеннәр арасында нинди уртаклык бар? Әйдә, Азалия. Ул тиен сүзе бер төрле әйтелә һәм бер төрле языла. Бу ике сүздә. Ике сүздә димәк, бер төрле. Туктатабызда һәрбер өстәлдән 3нче номер астында булган укучылар, димәк, бер-берсе белән чыгып бирегә киңәшләшәләр. Хәзер әйдә Салаватка сүзне бирәбез. Җөмләнең грамматик кисәкләре
Nindi iki türkümge bölüne? Boş hem iyerşin kisaklar. Boş hem iyerşin kisaklar. Dürüst biteymi? Dürüst. Татарстанның күп кенә районнарыннан татар теле һәм әдәбияты фәне буенча белем күтәрү курсларына җыелдык. Һәм инде безнең бу курсларыбызның исеме федераль дәүләт стандартларына нигезләнгән татар теле һәм әдәбияты фәненең методикасы һәм теориясы дигән курсларга җыелдык. Инде үземә килгәндә, безнең гимназиягә килгәндә, безнең шәһәрдә татар теленә һәм әдәбият фәненә бигрәк тә басым ясала. Без бик күп эшләр эшләйбез үзебезнең фән буенча. Безнең балаларыбыз мәктәпкә бигрәк тә татар теле фәненә бик яратып йөриләр. Чөнки бездә югары категориялы укытучылар бик күп. Алар укучыларны төрле конкурсларга, фәнни-гамәли конференцияларга һәм башка төрле бик күп иҗади конкурсларга әзерлиләр. Һәм әлбәттә безнең уңышларыбыз да бик күп. Һәр ел сайын безнең укучыларыбыз республика күләмендә татар теле һәм әдәбияты фәне буенча олимпиадаларда җиңү яулыйлар, призлы урыннар алып кайталар. Менә без бу яңа уку елыннан 2015-16 уку елыннан Казан шәһәренең 102-нче гимназиясендә, рус гимназиясендә татар теленә өйрәтүне яңаша башладык. 1 һәм 5 классларда безнең эксперимент үтә. Менә мин махсус рәвештә бу ел 1 классларда укучы рус балаларына татар телен өйрәтәм. Ни өчен мин моңа алындым? Чөнки менә без элекке вакытта институтта укганда, кемнәрдер университетта укганда безгә татар телен укыту методикасын өйрәттеләр булачак укытучыларга. Татар теленә өйрәтү, татар телендә сөйләшергә өйрәтү методикасы өйрәтелмәде. Менә мин шундый эшкә алындым, рус балаларына татар телен өйрәтү технологиясе дигән юнәлештә эшли башладым. Бу уку елында без 102-нче мәктәптә рус балаларына татар телен өйрәтүне башкача башладык, эшли башладык. 1-5 классларда эксперимент үтә. Менә хәзер гамәлдә булган дәреслекләр белән без нигездә эшләмибез, үзебезчә эшлибез. Үзебезчә эшләү ул ничек? Biz мәсәлән, мин 1 класста эшлим, махсус алдым. 1 класста эшлим, гел сөйләшәбез генә. Һәм дәрес сайын бер куплет шигырь өйрәнәбез, ятлыйбыз. Балалар шундый акыллы, 3-4 тапкыр кабатлыйлар, шигырьне ятлыйлар. Сезнекеләр дә шулаймы? Чынлап та шулай. Менә ни өчен мин аларга беренчедән шигырь өйрәтәм? Татарча дөрес сөйләшсеннәр өчен, авазларны дөрес әйтсеннәр өчен. Менә карагыз. Яз, яз, яз. Җитә. Аңлашыламы? Бу авыз ничек ачылу? Авызны ничек ачарга кирәк? Авызны А белән авазын әйткән вакытта менә булай ачарга кирәк дигән сүз ул. И дигәндә көлгән шикелле була. И. Яз, яз, яз җитә, тәрәзәне ачтылар. Менә алар шуны кабатлый. Соңыннан балалар концерт күрсәттеләр.
Рәхмәт әнкәй сиңа, ярый әле мине тапкансың. Озын төннәр буе йокламыйча җырлар җырлый баккансың. Синең авыр кара тормышыңда ярдәмчең булмадым булуын. Ләкин авыр көрәш бик еллар өчен кирәк булган минем туым. Усал идем. Шуның өчен шул гына фәлән дип тормадым. Зәңгәр төндә усал каршыгының ак әтәшен күреп урладым. Шушы әтәш өчен усал каршык каргый теләк теләде. Динеңнән яс явыз урыс диде. Кабул булды аның теләге. Кышкы төннең салкын күкрәгеннән шаңлар да шаулап үттеләр. Шаңларга салып еллар мине бик еракка алып киттеләр.